Тарихка күз салсак, милли ашларыбыз еллар дәвамында үзгәрешләр кичергәнме? Бәлки яңа башка милләт ашлары йогынты ясагандыр. Шул хакта нәрсә әйтә аласыз? Безнең татар халык ризыкларына бер нәрсә дә җитми инде. Менә бу тәмле булсын дигән китап безнең эш телдә чыкты. Ул инде универсиадага безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич ярдәме белән дөнья күрде. Пиццалар дип әйтәбез. Пицца бит инде 2-3 минуттан мичтә әзер була. Ә безнең эш пешмагыбыз бит 20-25 минут. Аның әзерләү вакыты да озак. Һәм инде шул ук вакытта ул бит тәмле капкайнар кия аны шулпа белән табынга бирәсең. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Milli ризык табын күрке ди татар халкы. Чыннан да әлеге сүзләр белән килешмичә мөмкин түгел. Бүгенге тапшыруыбызда халкыбызның бай тарихын чагылдырган милли ашларыбыз турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунагы искиткеч шәхес, оста пешекче Резидә Хөсәйнова. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хош килдегез. Исәнмесез, Гөлүсә, һәм инде исәнмесез, хөрмәтле безнең яратып сезнең белән булган тамашачыларыбыз. Ничек кәефләрегез, Резидә ханым? Кәефләребез әйбәт, менә сезгә килдек, рәхмәт чакыруыгыз өчен, менә шундый татар халык ашларын күтәреп, дөньяга күрсәтүегез өчен бик зур рәхмәт. Сезне күрүебезгә без ихлашабыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8 532 55. Резидә ханым, әңгәмәбезне башлар алдыннан сезнең хакта, сезнең эшчәнлегегез турында сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Рәхмәт. Резидә Хөсәйнова Буа районының Вольныстан авылында туып үскән 7 балалы гаиләдә 6-нчы сабый булып дөньяга килә. Казан кооперация техникумын тәмамлый, аннары туган ягы Буага кайта, кондитер булып эшли. Балаларның яраткан әнисе, үзе ачып җибәргән рестораннарының кабатланмас хуҗабикәсе, шул ук вакытта тәмле булсын рецептлар җыентыгының авторы да ул. Газета журналларда даими рәвештә тел итарлык рецептларын тәкъдим итә. Телевидение, интернетта тәмле тапшыруларда катнаша. Халыкны тәмле итеп әзерләргә генә чакырып калмый, милли ризыкларыбызга карата хөрмәт һәм мәхәббәт тәрбияләргә дә өйрәтә. Резидә Хөсәйнова төрле илләрдә яшәгән кардәшләребезгә милли ризыкларыбызны әзерләү буенча стаханәләрен үткәреп тә хөрмәт казанды. Мәркәзебез Казанда милли ашларыбызны әзерләү буенча бәйге марафоннар үткәрү белән татар халык ашлары традицияләрен саклауга, татар мәдәниятен үстерүгә зур өлеш кертә. Резидә Хөсәйнова Татарстанның атказанган халыкара хезмәт күрсәтү өлкәсе хезмәткәре. 2017 ел башында ул татар мәдәнияте һәм ашлары халыкара ассоциациясын булдырып, аны җитәкли. Бу кадәр киң кырлы шәхесебез алдында хөрмәт белән баш иябез. Мин дә әлеге сүзләргә кушылам. Резидә ханым, менә милли ашларыбыз белән дуслыгыгыз ничек башланып китте? Бу сезнең бала чактан килгән кызыксынума? Менә шул хакта сөйләп үтсәгез иде. Менә балачакта әби янында, әни янында һаман инде мин аш-су бүлмәсендә булдым. Кичкенәдән әби безне тыкмаш кисәргә өйрәтте. Без инде 7 балалы гаиләдә туып үстек. Шуңа күрә әнинең вакыты булмагандыр. Әнинең әнисе безгә күп әйберне өйрәтте. Аның инде менә элеккеге вакытта керосинка белән керосинкалар иде бит инде шунда да әле минем бәләкәй вакытта күз алларымда калган. Әби теге җәеп яулыгын бәйләп, шабулы матур күлмәкләрен киеп, шулай керосинка кырыенда, анарысын Казанда бит инде теге утын ягып, менә шулай итеп тавык тутырганнары. Гомумән яшьлектән килгән инде ул безнең татар халык ризыкларына мәхәббәт. Анарысын инде мин әтиемә әйтәм, мин җырларга культура өлкәсенә китим әле дим. Әтиемә әйтә инде менә мәрхүм миңа гомер буе шундый эшне бүләк иткән өчен. Юк инде кызым,
җырлама әле син, пешерергә яратасың, дип, менә шул әти сүзе белән мин техникумга кереп, техникумны тамамладым. Менә гомер буе аш-су өлкәсендә мин инде һәр вакытта әйтәм, менә мин инде аш-судан башка бөтенләй бер эшли белмим дип. Бу минем профессиям да, бу минем яратып башкара торган эшем дә. Менә шуннан да бүгенге көндә инде сез атаклы аш-су остасы, сезгә карап әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Менә тарихка күз салсак, милли ашларыбыз еллар дәвамында үзгәрешләр кичергәнме? Бәлки яңа башка милләт ашлары йогынты ясагандыр. Шул хакта нәрсә әйтә аласыз? Менә мин безнең бит инде татар халык ашларын дөньяга танытучы Юныс абый Әхмәтҗанов урыннары җимакта булсын. Без бит инде шул китапларны укып бөтенесен үстек. Һәм ул менә бөтен авылларда, безнең татар авылларында әзерләнә торган ризыкларны бөтенесен ул шул китапка таплап калдырган. Әлбәттә инде анда без бит инде барыбер менә теге век живи, век учись дип әйтәләр, гомер буе яшә, гомер буе ирән дип әйтәләр. Бүтән халкының да ризыкларын әлдә пешерәбез, яратып пешерәбез, йогынты ясаган дип уйлыйм. Әмма безнең татар халык ризыкларына бер нәрсә дә җитми инде. Нинди генә ризыгын алсаң да, аларның теге бәрәңге, суган, кишер, ит һәм камыр дип әйтәләр. Алай дип мин килешмәс идем. Һәрбер ризык, һәр берсе үз урынында. Менә Юныс абыйны искә алганбыз икән инде. Әйтик, элегрәк безнең әниләребез, дәвәниләребез аның китапларына таянып пешергәннәр бит инде. Ә менә бүгенге көндә алар сезнең китапларыгызга мөрәҗәгать итәләр. Сез дә бүген безнең студиябезгә әлеге китапларыгызны алып килгәнсез. Әйдәгез әле алар белән дә танышып үтик. Әйе, менә бу тәмле булсын дигән китап безнең эш телдә чыкты. Ул инде универсиадага безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич ярдәме белән дөнья күрде. Бу безнең китап киштәләрендә юк. Моны инде килгән кунакларыбызга, республикабызга килгән кунакларыбызга гына бүләк иттеләр. Һәм инде мин үзем дә менә чит илләрдә, сабан туйларда бик күп йөрим. Тотып барырлык шундый бүләк. Ул бит инде Юныс абыйның матур бүләк. Юныс абыйның бит инде теге заманасына күрә аклы, каралы, әз генә анда матур рәсемләре белән дөнья күрде. Ә минеке инде һәрбер ризыкны тотканнан соң, китапны тотканнан соң, аны тотып ашыйсы килә. Иң беренче эш телдә, рус теле, татар теле, инглиз телендә менә шунсы да бик әйбәт. Һәм инде менә Алла кушып исән-сау булсак, икенче китабым дөнья күрә. Менә бик сөенәм инде, ноябрь ахырында ул чыгачак. Без инде басмага бирдек. Һәм анда мин Америка апайларының рецептларын керттем. Анда менә 12 безнең Америка апайларының рецептлары. Алар Россиянең теге Россиядан, Советлар Союзынан дип әйтим, инде революция вакытында киткәннәр. Алар бик матур итеп татарча сөйләшәләр. Кай вакытта без бит инде әзрәк рус телен кушып җибәрәбез. Миңа оят табылып китә. Алар шундый матур итеп татарча яшәсәләр дә гомер буе, шунда туып үссәләр дә, ул апайлар менә татарча матур итеп сөйләшәләр. Безнең татар халык ризыкларын бик әйбәт тәмле итеп пешерәләр. Алар эшпешмакка казан бәлеше диләр. Эшпешмак дип әйтмиләр, әниләре шулай казан бәлеше дип әйткәндер инде. Һәрбер ризыкны матур итеп пешерәләр, тәмле итеп пешерәләр. Пәрәмәчне дә шундый матур, без инде чүпрәле камырга пешерәбез, алар төче камырга пешерәләр. Һәрбер ризыкны менә шулай безнең инде алар белән бергә мастер-класслар ясыйбыз бит инде менә. Исән булсам, китабым чыгуга кап-кайнар кие, пока әле әби бабайларыбыз исән-сау андагы апайларыбыз менә аларның рецептларын күрсәтеп, аларга китапны бүләк итәсем килә. Ул да телдә, рус теле, татар теле һәм инде инглиз телендә Алла бирсә. Менә шуннан да хуҗабикәләр өчен бик кирәкле һәм файдалы китаплар, шулай бит? Әйе. Менә әлеге китаплар турында сөйләшүебезне дәвам итсәк, сез монда барлык серләрегезне дә ачып бетерәсезме? Әллә инде яшерен серләрегез дә бармы? Бөтен серләремне ачып бетерәм Гөлүсә. Менә һәрбер пешекче, әйеме, һәрбер хуҗабикә үзенчә барыбер эшли. Менә ул инде кулдан килә. Менә терлек суйган вакытта да бит әле әйтәләр, бу кешенең кулы җиңел, әйдәле бу итне, терлекне суярга бу кешене чакырыйк әле диләр. Хуҗабикәләрдә нәкъ шулай ук. Һәрбер нәрсә кулдан килә. Бөтенесен әйтәм, яшермим, үзем белгәннәрне өйрәтәм, үзем дә күп өйрәнәм кешеләрдән. Укыйм, менә өйрәнгәнеңне кешегә өйрәтергә кирәк, белгәнеңне өйрәтергә кирәк. Үзең белән алып китәлмисең. Менә бу китапта бит. Миңа Роберт абый Миннуллин беләсезме нәрсә дигән иде. Резидә, ул миңа менә бу китапта урыны җимак төрләрендә булсын, китапка беренче сүзне Роберт абый язды. Резидә, китап инде ул икмәк түгел, аны һәр көнне кереп киштәдән алмыйлар диде.
Аның үзенең китапның укучылары бар, үзенең кешесе бар дип, һәрбер хуҗа бикәдә менә бу тәмле булсын китабы булса инде, мин әлбәттә сөенер идем. Аның бит әле теге матур иттереп табынга да бирергә кирәк. Әзерләдең генә түгел. Кунакны киеменә карап каршы салдылар, инде хуҗаны яки хуҗа бикәнең табынына карап бәя бирәләр. Хәзерге заманда бигрәк тә бу актуаль шулай бит. Һәммәбез дә матурлыкка омтылабыз. Менә Резидә ханым, без милли ашларыбызның тарихы турында сөйләшә башладык бит инде. Әйтергә кирәк, безнең тормышыбызда чәкчәк аеруча да зур роль уйный. Әйтик, мәсәлән, татар йортына кәләш төшкәчтә, аны инде беренче чиратта чәкчәк белән каршы алабыз. Шул ук вакытта республикабызга төрле дәрәҗәле кунаклар килгәчтә, без инде аларны әлбәттә чәкчәк белән сыйлыйбыз. Ничек уйлыйсыз, ни өчен татар халкы нәкъ менә әлеге милли ризыгыбызга аеруча зур әһәмият бирә икән? Шәкшәк инде аның исеме дә бит, матур иттереп шәкшәк дип әйтелә. Әйе, яшь парларга бит инде менә парлы шәкшәк, парлы каз алып киләләр. Нәрсәне аңлата ул? Ул менә аның бит инде шәкшәкнең тешләре кечкенә генә бергә җыелып, менә шулай укмашып тора. Гаилә булгачтан ул менә шулай укмашып торып, татлы да, матур да, матурлыкны да аңлата. Парлы казлар да шулай канаттың пар булсын дип әйтәләр. Менә һәрбер безнең татар халкының традициялары парлы казлар белән килеп, һәм аппак мендәргә шул казның мендәренә бастыралар. Аяклары йомшак булсын, йөргәне, атлап йөргәне дә беленмәсен дип. Менә элеккеге традициялар белән шулай бәйләнеп, берсенә берсе бәйләнеп бара. Без инде әлбәттә шуны без генә түгел инде һәрбер безнең татар халкы инде ул шәкшәкне үзенең менә бит ул китапта да ничек иттереп түгәрәк булып матур иттереп тора. Әллә каян күзгә дә ташлана. Гаиләне берләштереп торып, менә шулай, менә бер ушка сыя торган иттереп күз алдыма китерәм мин. Аннан соң шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, менә нинди милләт вәкиле безнең ашларыбызны куып карамасын, алар инде бик тәмле дип әйтәләр. Татар ашларының тәмлелегенең сире, аларның популярлыгының сире нәрсәдә икән? Иң беренче безнең бит инде тәмле иттереп шулпа ясыйбыз, әйме тыкмачлы ашыбыз гына нитра. Аның тутырган тавыгыбыз бар. Аны бер милләт вәкиле дә, берсе дә әзерләмиләр алар. Һәрбер ризыгыбыз зур бәлеше, менә хәзер бер ай бәлеше әзерли башладык бит инде, татлы бәлешләребез бар. Һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе табадан чыгып өстәлгә куела бит ул. Менә роллар бит инде, пиццалар дип әйтәбез. Пицца бит инде 2-3 минуттан мичтә әзер була. Безнең пешмагыбыз бит 20-25 минут. Аның әзерләү вакыты да озак. Һәм инде шул ук вакытта ул бит тәмле кап-кайнар кия аны шулпа белән табынга бирәсең. Бик менә мин рәхәтләнеп көннәр буе сөйләр идем ул татар халык ризыклары турында. Һәрбер ризыгыбыз үз урынында. Ул бер вакытта да популярлыгын да югалтмый. Килгән кунакларыбыз да, чит илләрдә дә аны. Мин инде бик күп чит илләрдә мастер-класслар үткәрәм. Исләре китеп менә инглизләр бит инде анда татарлар, инглизләр бергә кушылганнар, кияүгә чыкканнар, өйләнгәннәр. Алар килеп инде менә шуның кадәр рәхәтләнеп ашыйлар, яраталар татар халык ризыкларын. Менә мастер-класслар дип әйтеп үттегез. Сез ялгышмасам, үзебезнең Казаныбызда да еш кына мастер-класслар үткәреп торасыз. Менә хәзерге яшь буын милли ашларыбызга тартыламы? Бик тартылалар. Без инде тутырган, менә элеккеге онытылып бара торган һәрбер идә тутырмыйлар бит инде, тутырган тавыкны ясаганыбыз бар. Пәрәмәч ясыйбыз инде, тыкмаш, кисүне. Менә шундый әйберләр кирәк. Кайбер менә минем Аллаһка шөкер 2 улым бар, һәм инде 2 киленем бар. Мин аларны кызларым дип әйтәм. Алар менә тәмле иттереп ризыкларны пешерәләр. Иләрендә өйрәнгәннәр, әтиәниләре өйрәткән. Менә әле бит төрле кыз балалар бар, белмиләр. Менә күп әниләр инде миңа балаларын, кызларын, Резидә ханым, кайчан мастер-классларыгыз була дип, шулай мөрәҗәгать итеп торалар, үткәрәбез. Минем инде студиям бар үземнең, бик җайлы ул, 6 кешелек. Анда инде бөтен әйберләре, плиткалары, духовкалары, мишләре, һәрберсе дә бар. Әле менә бу пандемия белән генә инде бик алай эшләргә үзем дә куркам. Алла гына сакласын, Алла саклаганы саклармын дигән күрсәтеп торабыз, яшьләр бик тартылалар, яраталар. Менә аш-су остасы буларак, сез башкаларга карата таләпчәнме? Әйе, мин таләпчән, менә мин эштә дә, үзебездә дә, ресторанда да бер ризыкның берәр кимчелек ягын күрсәм, мин аны кычкырып әйтмим. Әкрен генә бер матур гына бер ризыкны мактыйм да, аннан соң инде әйтәм, менә бу әйбәт булган, әминсе инде сезнең үзегезгә ошыймы дип әйтәм.
Менә сез шул ризыкны ашар идегезме дип әйтәм. Әлбәттә, коллективы минем ул вакытка килгәндә, турыда килгәндә инде без бер гаилә булып эшлибез. Аллага шөкер, без көндезге ашны гына ашатабыз. Кич белән инде булса никахлар үткәрәбез, туй мәҗлесләре. Иң беренче инде безнең тирә-юнебездә яшәгән, эшләгән эшчеләргә компаниялар безгә кереп тышкы ашны гына ашыйлар. Менә шуңа күрә таләпчән булмасаң, ул ашсу янында йөреп булмый. Таләпчән булырга кирәк, һәрбер нәрсәгә чисталыкта шулык булырга кирәк. Шул ук вакытта теге театр башлана, шишенү бүлмәсеннән дип әйтсәк, бит ашсу ресторан тотына, туалетта дип әйтәбез. Менә шуңа күрә ул да матур, чиста да булырга тиеш. Һәр нәрсәгә карап торам, күрәм, мин күрәм кызлар, ник сез күрмисез диеп, менә шулай эшләсәң генә, күңелеңне биреп эшләсәң генә, менә бу тармакта эшләп була. Шуннан соң инде эшнең нәтиҗәсе дә күренә, шулай бит? Аллага шөкер, барына инде бәрәкәт бирсен дип әйтәм. Менә хәзерге вакытта инде мин рестораннарны, рестораторларны жәллим, арендага алган кешеләрне бик авыр хәзерге вакытта. Алла бирса, дөньяларыбыз матурланып китеп, бар да әйбәт булыр дип ышанам. Алла бирсә. Резидә ханым, безгә шалтырату бар диләр. Әйдәгез тыңлап алыйк. Тыңлыйбыз. Алло, хәерле көннәр, тыңлыйбыз сезне. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез. Менә Резида апа, сезгә бик зур рәхмәт. Минем үземнең кайнанам дим инде, ул кайнанам дип әйтмим, мин аны һәрвакыт әнием дим. Яни һәрвакыт ручкасын, дәфтәрен алып, Резида бүген нәрсә пешерер микән дип килеп утыра да, язып ала да, шундук пешерә дә, менә әтигезгә бик ошады әле балалар, сез дә алыгыз әле бу рецептын ди. Мин шушы китапны сезнең алыр идем, ничек алырга сезнең китапны, ничек алырга була? Рәхмәт сорауыгыз өчен, сау булашабыз. Рәхмәт сезгә. Әлбәттә инде менә хуҗабикәләргә мин җиңел ризыклар күрсәтергә тырышам. Ул бит инде телевидениене ачсаң бар да пешерә. Пешерәләр теге авыр әйберләрне, теге юк әйберләрне, авыл халкында бит инде суыткычын ачса, ите бар, тагын сөте бар, йомыркасы бар дигән кебек, бәрәңгесе, суганы, кишере бар. Шул ризыкларны гына күрсәтергә тырышам. Китап мәсьәләсендә инде бездә, менә инде китапның исеме дә тәмле булсын, һәм инде бездә тәмле булсын дип аталабыз. Шалтыратыгыз, минем интернет челтәрләрендә телефоннарым бар, шалтыратыгыз, безнең ресторанда бар ул. Резидә ханым, менә шушы көннәрдә безнең иҗат төркеме сездә кунакта булып кайтты. Хәзер әйдәгез шул хакта да сюжет карап үтик. Игътибар экранга. Рәхмәт. Татарстанны якыннанрак беләсегез килсә, татар халык ризыкларынан авыз итегез диләр. Татарны эшпешмакны татардан башка күз алдына китереп булмый. Бездә бүген сезгә Резидә ханым Хөсәенова башкаруында эшпешмак рецепты тәкъдим итәбез. Эшпешмакка ни кирәген һәр хуҗабикә дә белә. Рецептның төгәл микъдарлары экраннарда. Жылы сөткә чүпрә, тоз, шикәр комы, йомырка салып яхшылап тугылыйбыз. Аны өстәп камыр изәбез. Ахырдан эреткән май салып камыр үзләнгәнче басабыз. Жылы урынга кабарырга куябыз. Итне ваклап, бәрәңгене шакмаклап турыйбыз. Ваклап туралган суган кушып, тоз, борыш сибәбез. Май өстәп, барысын бергә болгатабыз. Камырны кисәкләргә бүлеп, түгәрәкләр җәябез. Уртасына эшлек салып, өч җирдән камырны күтәрәбез һәм шиметеп тоташтырабыз. Уртасы ачык кала. Эшпешмакларны майлы табага тезеп, өстен чи йомырка белән майлап, 20-25 минутка кайнар мичкә тыгабыз. Алып, эченә шулпа салабыз, кабат мичкә тыгып, 30 минут пешерәбез. Өстен майлап, табынга кайнар килеш чыгарабыз. Менә шулай зәңгәр экраннарда күрешеп, татар халык ашларын карап, иләрегездә тәмле исләр чыгарып, пешереп, туганнарыгызны, гаиләгезне сыйларга Ходай насыйп итсен. Исән-сау яшәгез. Шуннан да әлеге сюжетны караганнан соң авыздан сулар килде. Менә Резидә ханым билгеле булганча бит инде татар ашларының күпчелеге майлы дип әйтергә кирәк. Менә зифа буйсынны, нәфис буйсынны саклап калу өчен нишләргә бу очракта? Ашыйсы да килә бит. Һәр нәрсәнең үзенең рационы бар дип әйтим әле. Тәмле аша, әз аша дигәннәр. Менә тәмле ашасаң, әз генә ашасаң, һәр нәрсәнең дә зыяны булмас, чамасын гына белергә кирәк. Башка инде әлбәттә күп иттереп ашап, анда диванга барып ятсаң, менә әз ашарга һәм инде тәмле ашарга кирәк. Резидә ханым, без беләбез бит инде сез бик матур итеп җырлыйсыз. Менә ашап пешергәндә сез җырлыйсызмы?
Әлбәттә, җырлыйм, ашарга пешергәндә минем әнием дә бик матур җырлый иде. Җырларга яратам, халык җырларында җырлыйм. Аннарысын минем бит әле менә 6 яшьлек бер кызым бар, Әлисә исемле. Эше ыныкшыгым бар инде. Менә ул кыз инде машинага утырса да, "Дәвәнике, менә бу җырны куя әле, моны җырны куя әле". Ул "Нечкә бил" дигән җырны бик яратып җырлый. Аннарысын "Төнге учакны" җырлый. Менә һәрбер җырлымны минем кызым да җырлый, Аллага шөкер. Менә җырларга яратам. Балаларым да җырлыйлар. Әле ялгышмасам, сезнең концертыгыз да булып китте, шулай бит? Менә пешерү эшләрендә алып барасыз, иҗатта да кайныйсыз. Ничек өлгереп бетәсез? Ул инде менә минем ничек булды инде ул? 55 яшьлек юбилеемны үткәрә алмадым. Ул вакытта әтиебез китеп барды. Һәм инде 60 яшь тулган юбилейны матур иттереп үткәрәсе килде. Матур иттереп. Нәрсәдер яңалык белән инде мин инде менә улларым белән сөйләштем. Аның режиссеры Дина Латыпова булды. Ул аны бик матур безнең бала чактан алып, ничек иттереп яшәп, тормышка чыгып, балаларны үстереп, балаларны менә өйләндереп, менә шул эпизодларның бөтенесен күрсәтте концертта. Менә шулай пирамидада концерт куярга туры килде. Әлбәттә инде яңа җырлар үзем яздырдым. Кеше генә теге җырлый торганнар түгел. Иптәшемә багышланган Алмагачлар җыры булды инде анда. Аны инде мин еламыйча җырлыйм дип тырышкан идем, үзем җырладым. Үземнең күземнән яшьләрем агып торды. Менә шулай ничектер инде күңел кушуы буенча Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә инде, ярдәм бирә эшләргә дә һәм яшәргә дә. Иң мөһиме исән сау гына булыйк, балаларыбыз исән сау булсын инде. Һәрбер кеше бу дөньяда исән сау булсын. Амин. Резидә ханым, менә ни кызганыч, безнең тапшыруыбыз шуның белән инде ахырына да якынлашып килә. Сез чыннан да милли ашларыбызны танытуда, шул ук вакытта пропагандалауда, аларны саклауда зур эшләр башкарасыз. Сезгә менә бу барлык матур эшләрегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Иҗатыгызда уңышлар сезгә. Һәм иң мөһиме исән сау, сәламәт булыгыз. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Гөлүсә, сезгә бик зур рәхмәт. Тапшыруыгызга чакырган өчен. Үзегез дә бик матур, мөлаем, матур иттереп барасыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт җылы Һәрбер сүзләрегезгә. үзегезнең алып баручы программада эшләүче һәрбер режиссерларга да рәхмәтемне белдерәм. Тамашачыларыма килгәндә исән сау булыйк. Күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге телим. Бәхетле булып яшик бу дөньяда. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булашабыз. Исән сау булыгыз. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.